MTV. Selam dostlar, efirde Yaşık Tavışı һәм мин Гүлназ Асаева. Bugün biz hit paradımızda qatnaşqan jырчыларыбызның буш вакытларын ничек үткәргәне турында сөйләшербез. Әзер булсагыз, башлыйбыз. Иң кызганыч мизгелләребезнең берсе. Арсен Камакаев, син бүген hit paradыбызда соңгы тапкыр җырлыйсың. Мин сагынам сине җаным. Уйыман чыклыйсың минем. Сине бигрәк нык яратам. Матур җимешем мәхәббәтем. Сине күрәсе килә, син миңа нык кирәк. Күңлем җаным сине эзли. Без бергә булганда бәхетле ике йөрәк, синнән башка яши алмыйм. Экраннарыбызда премьера, рәхәтләнеп карыйбыз һәм бәялибез. Елга буендагы зифаталлар, тыныч кына аккан көмеш су. Синең яныга кайтсам, яшьлегемә кайтам, шуңа күңелләрем яманы су. Шуңа күңелләрем яманы су. Исемдә беренче сөйләр, исемдә беренче көйләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Яшьлегенең гармонлы кичләрен, сөйгәненең серле күзләрен, искә төшкән саян сандугач сайравы, сагындырмас микән кемнәрне, сагындырмас микән кемнәрне. Исемдә беренче сөйләр, исемдә беренче көйләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Исемдә беренче сөйләр, исемдә беренче көйләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Балаларда үсеп җитте, сөю килде хәзер аларга. Сандугачлар тыңлап таңнар аттыралар, безнең яшьлек калган тугайда, безнең яшьлек калган тугайда. Исемдә беренче сөйләр, исемдә беренче көйләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Исемдә беренче сөйләр, исемдә беренче көйләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Алдагы баскычта иң текә, иң эшчән, иң җитди җырчыларыбызның берсе. Аның буш вакыты гомумән юк. Һәр вакыт эшли, иҗат итә һәм камиллеккә омтыла.
Каршы алыгыз Ринас Шигапов «Без яшь чакта» дип аталган музыкаль композициясы белән безнең экраннарыбызда. Biz yaşakta günler maturlar idi. Su'nun yarı, yarının talı, kışның qarı var idi. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Turbalardan tal görünmey hiç kayda. Bir yamarlarga kar görünmey hiç kayda. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Su'u yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Yaşakta biz yaşakta kim kadirli dünyanın. Su'u yarsız yarı talsız kışı karsız bulganın. Hazır mine yar kayada, tal kayada, kar kaya. Elle üzüm, elle kuzum, elle dünya kartaya. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Yaşakta biz yaşakta günler maturlar idi. Elle kuzum, elle üzüm, elle dünyam uzerdi. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Amma hazır ni gajaptır, ni sebeptir gözlerge. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Yem görünmey elle gözler, elle günler özgere. Исеңдәме Иркем? Җырын кем башкара дип уйлыйсыз? Әлбәттә, Флорид һәм Алсу Гиздатуллиннар. Рәхим итеп карыйбыз, бүген алар лидерлар исемлегендә. Әйдә. Әйдә. Иркем җир читенә китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр.
Başka türlü sayrı kışları Yüretmesin mehabetine sana yanlarımdağına buldarıp Mehabetini sanar için güne Gerek tügür yürek gittiler Şide var canın tenin bilen Birbirini yakın ettiler Mehabetini sanar için güne Gerek tügür yürek gittiler Şide var canın tenin bilen Birbirini yakın ettiler Şide var canın tenin bilen Birbirini yakın ettiler Şide var canın tenin bilen Birbirini yakın ettiler Birbirini yakın ettiler Aygül boş vakitlarında sport bilen şıgıllana, küyler yaza, ulu bilen yana jırılar irene. Hem bu adnada yaşlık tavşında yana basqışqa көтереле. Şey içesin ne olur? İçemeliyim ben. Hey mühendis ol. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürüle öktey Oğып bara yeşilik Qorlı bızlı yılğa yarından Sen unutma minni Qora күзләріме Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda İske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uylarыңda Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşavları jirde Unutturmam süyük yüne Yanarsın utlarda İske alğan şokta Күзләріңе tulur yaşlarың
Kimler әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кереп язылырга киңәш итәм. TNTV телеканалының иң кайнар яңалыкларын Instagram челтәрендә, Контакт челтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кер, кара һәм уен конкурсларда катнашып бүләкләр от. Күзләремә минем карап, якты утларны син яндыр. Янарыңа ачып барам, каршы ява миңа яңгыр. Җил авылга бирешмичә, атлыйм алга сиңа таба. Яуган яңгыр бөртекләре, җирдә елга булып ага. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Adımlarım sanıy Көзге җилләр баштан сыйпап, чәчләремне артка тарый. Күз алдымда бөтен дөнья, ләкин барам сиңа таба. Бирешмичә, абынмыйча, мин барыбер сине табам. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Бер минутка, бер минутка, бер минутка. Бер минутка, бер минутка, бер минутка. Бер минутка, күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Iya. Ya, men gitti bitle. Ya, tertip güne, montaj bitke şey veririz. Алдагы баскычта тагын бер моңлы сандугачыбыз урнаша. Ул буш вакытын юкка гына үткәрергә яратмый. Гадәттә гитарада уйнарга өйрәнә, яңа җырлар яза һәм киләчәккә яңа планнар кора. Димәк, бирегә Альбина Кармышеваны чакырабыз.
Min әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Min әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синең белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмаммы җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Худайыма рәхмәт әйтеп һәр көн уянамын иртән йокыдан. Мин көчле дә очар канатлы да, янәшәм дә син булудан. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Сүрелүе аның икеле. Гүзәл дуэтыбыз Ләйсән һәм Алсу яшьлек тавышын дәвам итә. Җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның TMTV Татар сайтына кереп тавыш бирергә мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Күпне эзләгән кешене әйтәләр төш
Tatyana Efremova boş vaqtlarında balalar bilan o'ynay, sport bilan shug'ullana, kitoblar o'qiy, kinolar qarый, igilikli ishlar boshqara ham Siydirasing deb atalgan ijrin boshqara. Gülüm akşanın şeşkeleri Gözlerimde sihirli Ezlim özlim dalalmayım Yüreğine secdeli Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Hislerimde sünülür Yol taptı bir rengine Yüreğimiz gelene Barasın deyip güne Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Gönlüme yemi biresin Ömrümne bağışladım Daralı sağışlarım Seni görgen günden birle Eğlendi bir başlarım Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Yüreğimini yaşatasın Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Yüreğimini yaşatasın Dinara Uldanova bu adnada yeniden liderlar isimligine kire. Boş vaqtında ko'proq saf havoda, o'rmonda yurishga yarata ekan. Naq bilan shul shoqlarda ilhom degan ayber bilan yaqinaya. Yangi jirlar ijod etuvga yangi sulush ola. illərə taralığan bizning tatlar millətdə saqlağanlar rus dilin anlapanın qiymətin Kutnu azad kişirgən aziz tatlar xalqımız Tuğan dilini saqlarga hiçsiz də haqlı biz Tuğan illim Tatarstan Gururluq bilən eydən Yoxdu bulur kiləşək Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yoxdu bulur kiləşək Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge
kişiler Yaxşırsın işin tırmış Birdemlikte bizning kuch Şitde kalmaz qatırış Köpmü gazap kişirgen Aziz tatlar halkımız Tuğan tilni saklarga Hiçşiksiz de haklı Tuğan ilim Tatarstan Gururluk bilen eytem Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Ландыш бахави вакытын юкка үткәрми. Буш вакытларында җырлар иҗат итүдән туктамый. Шагыйрәләр көн сайын яңа шигырьләр биреп торалар. Аллага шөкер ди ул. Әлегә үзе өчен генә булса да, алга таба танылган җырчылар өчен дә көйләр язарга уйлый. Бер блокнот тулы матур җырларым бар дип тә өстәп куйды. Димәк, җырлар кирәк булса, Ландышның үзенә мөрәҗәгать итә аласыз. Яшьлегебез язларында Утыртып без пары миләш Тәлгечләрдә кызарды күк Син миңа сөйәп дигәч Син өзелеп сөйгән ярым Иң ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап пары миләш Син өзелеп сөйгән ярым Ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап пар миләш Бакчадагы пар миләшләр Ястар саен чәчәктә Ал чәчәктә як бәхетләр Көтсеннәр киләчәктә Сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап пары миләш Син өзелеп сөйгән ярым Иң ышанычлы сердәш Сөюләргә шаһит булып Чәчәк атап пары миләш
Güleşteli geçlerin birge jiydik küzlerde Bizning suyuşa gıldıra Naslar tulu kızlarda Seni sevip suygan yarım Eng ishonchli sirdosh Suyuvlarga shohid bo'lib Shashshig ota bormilash Seni sevip suygan yarım Eng ishonchli sirdosh Suyuvlarga shohid bo'lib Shashshig ota bormilash Suyuvlarga shohid bo'lib Shashshig ota bormilash Shashshig ota bormilash Şuşa matur jir bilen bugunga biz topshiruvimizni yumg'oqlaymiz. Sizin bilen 1 saat davomida bo'ldim men Gulnoza Asayeva. Esen sog' bo'ling'iz. Paka.